Исен районының Исем ауылында Айык ауыл республика бәйгеһе сиктәрендә хаулык фестивале үтте. Мәдәният усагы янында узгарылган сарала бар авыл халкы катнашты. Агыйнәйләр кунактарны башкорт аш-һыулары, гореф-гадәттәре белән таныштырга, авыл осталары үзләренең кул эшләрен тәкъдим иттеләр. Күргәзмәгә шулай ук авыл yerендә эшләп килгән оешмалар да әүдем кушылдылар. Без бүген зур байрамга йыелдык. Барыбыз да матур кунакларда каршыланык. Бүгенге көн шундай матур, күңелле. Һук һавага карап тормадык. Заты күңелләребез йылык, кунакларыбызны матур итеп каршылап алдык. Елда шай кунаклар килеп торсын. Каршы алып торыйк, матур итеп, күмәкләшеп байрамнар үткәреп торыйк. Агыйнәләр бер-беребезне оештырганыбызны бер шай яшәп киткәнебезгә хатта күңелле. Ташланбасбыз, куанып бетә алмыйбыз. Шундай байрамнар булып торсын безгә. Һаман да дәвам итәрбез. Гомер була. Шулай итеп Adına hayal yılıp durabız, işin tavıp durabız. Allah'a sen tege yaşarga yapın. Sağlık bulup. Иң улы 78 яшьлек инәй был безнең башлап ибәргәндә ташламаны. Инде Ходаем һаулыкларыбызны бирһен барыбызда. Безгә яшьләр дә кушылһын, шайтып бергәләшеп дәвам итәргә насыйп итһен. На одной сторонушке привольно где соловушке, где гармонь ласкает слух и кричит во всю беду, там живет Россия. Кунактарды каршы алгандан һоң сара мәдәният үҙәгендә дәвам итте. Бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумы агзаһы, медицина фәндәре докторы, профессор Сәлия Мырзабаева исемдәрҙе ошондай мәртәбәле бәйгелә катнашыуҙары менән ҡотлап китте. Күренеп тора, беренсе караудан ук сәләмәтлек фестиваленә авылдагы бөтә коллективтарда катнаша, мәктәп булһынмы, здравпункт булһынмы, клуб булһынмы, библиотекамы, гомумән халык йыелган яшьтәрле уллар һәм эш куарларда миңа нык охшаны ошо менә бердәмлек һәм уларның һәрберсенең үзләре бердәм булып, авылын күрһәтеп, Исем авылын республика масштабына сыгарга тырышулары. Әлбәттә, быел конкурс бик кызу бара һәм конкурстың призы быел үдегез белүегезчә беренче урын алганнарга 5 миллион, икенче урынга 3 һәм өченче урынга 2 миллион һәм улар 40 миллион, чөнки безнең 4 категория авылдар буенча бара. Шуңа күрә бөтәһе акчасын гына тырышмай, гомумән үзенең авылдашларын бер-берсен ниндәйдер хәлләр, проблемалар килеп сыкһа, ярдәм кулын һуҙырга ынтылып торулары миңа охшай. Шуннан менә белүемсә, исемнәр киске уйын менән түгел, шәл безнең яктагылар күбрәк битендә шәлселәр, шәл бәйләүгә багышлап бер-берсенә ярдәм күрһәтәләр, яшьләргә өйрәтәләр. Шуңа күрә исемнәргә уңыштар теләйм, тырышсындар, еңүгә һәрберебез еңүсе булырга тиеш дип ышанам, һәм уларның дәрте күренеп тора, теләге күренеп тора һәм бердәмлеге күренеп тора. Шуңа күрә финалга сыгырга дип өмет итәбез. Авыл яшьтәре, мәктәп укучылары һәм үҙешмәкәр артистлар әҙерләгән концерт номерҙары байрам мәленә дәрт өҫтәне. Авылдың уңғандарына рәхмәт хаттары һәм маҡтау ҡағыҙҙары тапшырылды. Байрамдың һуңында үҙәк майҙанда ҡуйылған насар ғәҙәттәрҙе күҙ аллаган ҡарасҡы яндырылды. Исемдәр айыҡ тормошҡа өндәп, яҡты киләсәккә теләктәр теләнеләр. По уверению, по моему хотению, нашли мы жениха. 60 лет-то. Да, думали, не найдем. Да, принца.